MTV. Сәлем достар! Эфирда янәдән мин Ландыш Нигъматҗанова. Димәк, музыкаль каймак хит парадының абсолют лидерларын бергәләп сезнең нәтиҗәләре белән таныштырыр вакыт җитте. Бу чыгарылышны без бөек җиңү көненә багышларбыз. Тапшыру барышында җырчыларның җиңү парадына чыгу-чыкмауларын, гаиләләрендә бөек ватан сугышында катнашучылар булганмы, барысын да ачыкларбыз. Озакка сузмый, башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадын яшь талантлы җырчы Айрат Ибраев ачып җибәрә. Айрат җиңү бәйрәмен көтеп ала икән. Бәйрәм көнне парадка чыгабыз, паркта дуслар белән бергә бәйрәм концерты карыйбыз. Бөек ватан сугышы ветераннарына чәчәкләр бирәбез дип сөйләп китте ул. Еллар узган саен без бөек җиңүнең зур әһәмиятен тагын да ачыграк аңларбыз. Хәзер әйдәгез әле бергәләп пар канатым җырына MTV Production командасы төшергән клипны карыйк. Мине бүгенге көнем белән яннарыңда бәхетле. Ходай бирде икебезгә пар канатлы бәхетне. Өнне балыган, сына балыган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Сына балыган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Иңләгәнедә тормыш күген, иңләрдә пар канатлар. Икәү тигез атлаганы хыяллар ул парадылар. Өнне балыган, сына балыган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Өнне балыган, сына балыган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Минем теләк бер кайчаны да аерылмасын юллар. Мәхәббәттә, бәхет шатлыкта гөрләп үтсен безнең еллар. Син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Өнне балыган, сына балыган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Гомерлеккә яраттым. Ришат Төхвәтуллин өчен 9 май бәйрәме гадәттә эшләп уза. Ветераннарыбыз алдында чыгыш ясау авыррак, дулкынландыра.
Инде күпме еллар үтсә дә җиңүчеләребезнең батырлыгын искә алабыз. Яу кырында башын салган һәм сугыш авырлыгын кичеп, бүген арабызда яшәүче ветераннарыбызны олылыйбыз, дип сөйләде ул. Ришат Тухватуллин "Сагынам" җыры белән музыкаль каймакның 14нче позициясен яулый. Карыйбыз. Узган яшьлек сыман, ярсу хисләр ерак, аларда еллар агалар. Еллар сәйләнендә, гөлләр бәйләмендә, шиңми торган яшьлек җыры бар. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыял кыларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Yıllarım aşa, жылы хисләр таша, әйтелмәгән әйтер сүзем бар. Олы мәхәббәтем, сафлык белән бөтен, җырларымда яши тәүге яр. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыял кыларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыял кыларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыял кыларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Фирдус Тимаев гастрольләрдә еш булу сәбәпле 9 май җиңү көнен ел сайын төрле җирдә уздыра. Халкыбызның әлеге көнне зурлап уздыруына, җиңү бәйрәменең асылын аңлавына куанам. Әлеге вакыйга гомергә күңелдә калыр. Безнең аны онытырга хакыбыз юк, диде җырчы. Белсәң иде җыры белән Фирдус Тимаев 13нче баскычта. Син искәдә бәлки алмыйсыңдыр, мин дәштем әле түзмәдем. Юк шул онытмадым, әй син яшьлек ярым, сине генә эзли күзләрем. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, үзгәрүләр күңелнең, калышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөюем. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, үзгәрүләр күңелнең, калышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине
Алсу Азат Фазлыевлар ел сайын җиңү парадына чыгарга тырыша. Улларыбыз Аяз белән Ильяска аеруча хәрби машиналар парады ошый. Азат аларны баш өстенә күтәреп, ул техникалар турында сөйләп аңлата да әле, дип уртаклашты Алсу. Гадәттә ветераннарга чәчәкләр бирәбез, бәйрәм парадын карыйбыз, я шул парадта чыгыш ясыйбыз дип бүлеште гаилә башлыгы. Синең өчен сөюләрем дип җырлаучы Фазлыевларны бергәләп тыңлыйбыз. Yaşımlar senin için Menge bu sözlerin Kovaklanır Üzülüp seni Yaratanır Böylerde bulmaz Kaderlere Senden başka bulmam hayırlere Senin için benim sevgilerim Senin için yanıp yürülerim Yaşımlar senin için Татар эстрадасының яшь өметле җырчысы Лилия Хустулова 9 май парадында катнаша. Балачакта ветераннарга барып булыша торган идек. Сугышта катнашып, төрле авырлыклар күргән әби-бабаларыбыз безгә төрле вакыйгалар сөйлиләр иде. Мин гел елап, моңсуланып кайта идем, дип искә алды Лилия. Хәзер исә ул еламый, ләкин шулай да парадка чыккач күзләрем дымлана дип елмайды. Язларда табылдың җыры белән Лилия 11нче урында. Buranı bülege şatnama Suğa düzerlik Yanaşa bulganda sigenim Nurine maturlı güzellik Yazlarının iyisi de dısı da Süyüden turganını bilmedin Vardın yan şeşkege kümelidir Yazılarda tabudun sigenim Yazlarının Şeşkege kümelide yazılarda tabudun süygenim Kızlarım mullukta şulayda yalgızım Baylıkta күренми Nigedir jeylerinin жылысы Yürekni жылытып ülgürmey Yazlarının iyisi de dısı da Süyüden turganını bilmedin Vardın yan şeşkege kümelide Yazılarda tabudun süygenim Yazlarının iyisi de dısı da Süyüden turganını bilmedin Vardın yan şeşkege kümelide Yazılarda tabudun süygenim Музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. 10нчы позициядә Айгөл Рахимова. Ашыгып юлларга чыкканда дип җырлаучы Айгөл 9 май көнне парадка чыккан, бәйрәм караган, әял көннәрендә үй җыештырган. Җиңү парадына чыга алмасам, телевизордан булса да карыйм. Ел сайын төрле чаралар булып тора. Аларда да катнашырга тырышам, диде җырчы. Көттерми генә сүзне Айгөлгә бирәм.
Алдыңда ут булып янармын, тілеген қадірлі яшәргә, мин эзләп дәвалар табармын. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Сагышлар тиз баса сыгылсаң, икәүләп читләшеп узарыбыз. Ялгышып абынып егылсак, булышып кулларны сузарбыз. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Башкортстанда яшәп иҗат итүче Гүзәл Әхмәтова һәм Илшат Яппаров тандемына да килеп җиттек. Алар бүген 9нчы урынны яулый. Җырчылар гадәттә парадка чыгалар, ләкин Гүзәлнең сабые бәләкәй булу сәбәпле алар гаиләсе белән төрле чараларны туры эфирда гына караган. Ә Илшат исә парадны үз күзләре белән күргән. Гүзәл белән Илшат бөек ватан сугышын тасвирлаган киноларны карарга яратуларын да әйтте. Иштәлекле, тарихны чагылдырган дөрес кинолар бик үзәккә үтәләр, ди җырчылар. Kızara ufuktan koyar çığa tügelme, İsim kitip qarap duran önüm elle düşünme. Син шул кояш нурыдай, бозын өреттең күңелемнең. Синең өчен тик сиңа гына кайнар хисе йөрәгемнең. Yazmışım yolunda, бәхеткә юлы ачык. Ал чәчәкләре тотып, бәгырем каршым ачык. Типсен әле дөп йөрәк, йөрәккә сөю кирәк. Үзлеп сөям дип, әйт әле ирекәм тизрәк. Типсен әле дөп йөрәк, йөрәккә сөю кирәк. Үзлеп сөям дип, әйт әле ирекәм тизрәк. Моңагылса йөрәктән, сөю яши аңарга. Туганбыз икән дөньяга, курыкмыйк сөеп янарга. Иркә җиңү көнендә гаиләсе белән парадка чыга. Аның өчен 9 май көне иң мөһим бәйрәмнәрнең берсе. Әби бабаларыбыз ватанны саклау өчен күпме көч куйган, ә күпме яшь егет-кызлар сугыш кырында калган. Без моны белеп, аңлап яшәргә тиешбез, дип белдерде җырчы. Иркә белән килешми мөмкин түгел. Экраннарда Чынвәли җыры белән ул 8нче урынны яулый.
Дускайым жыры белән хит парадыбызда катнашучы Хәмдүнә Тимергалиева өчен сугыш темасы бик авыр. 1949 елда туган сабый сугыш афәтен күрмәсә дә, ул алып килгән кайгы хәсрәтләрне тоеп, колхоздагы иң авыр эшләрне эшләп үсә. Тыныч көннәребез, аяз күк йөзе өчен мең шөкер. Шушы тынычлыкны саклап, рәхәт тормышта яшәргә язсын иде дип белдерде легендабыз. Хәмдүнә апа бүгенге хит парадның 7нче позициясендә. Карыйбыз. Сайрар үшін қышлар сойлаған мұқтал керек. Сынауларда сынмас үшін иңін қойар дос керек. Сірші чарлық даянырлық жанышлы дос керек. Бұл дүнияда ешер үшін арқа терер дос керек. Үздірін біле сайрап тұрам ал керекті ұшылар кебек жырлап Жанарымнан артық көріп, мен сізме достарым. Үздірін біле сайрап тұрам, қал тиректі ұшылар кебек жырлап қынан, бірге ешігәлі достарым. Җиңү бәйрәменә багышланган хит парадны дәвам итәбез. 1000 тапкыр гафу үтенәм дип моңланучы Алина Даутова гаиләсе белән 9 майда парадка чыккан. Вокал буенча укыткан балаларым бәйрәмдә чыгыш ясадылар дип сөйләде ул. Алинаның әбисе сугыш елларында әле кечкенә булган, ләкин ул урман кисәргә йөрү турында сөйли торган була. Рәхмәт әби бабаларыбызга, безнең туган җиребезне саклап калганнары өчен, аяз күгебез, тыныч тормышыбыз өчен 1000 рәхмәт аларга, диде Алина. Тапкыр гафу үтенәм синнән яратканы кешем, яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен, гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән андылар. Янган жанда яңа хисләр тисүнде, башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Музыкаль кайма хит парадының беренче бишлегенә дә килеп җиттек. Биредә Урал һәм Азали Рашидовлар дуэты. Рашидовлар гаиләсе ел сайын җиңү парадына чыга. Ветераннарга чәчәк бәйләмнәре бүләк итеп, алар белән бераз булса да аралашырга тырышабыз дип сөйләде гаилә башлыгы Урал әфәнде. Син дип җырлаучы Урал һәм Азали Рашидовлар 5нче позициядә.
Эльмира Сөләйманова гаиләсендә сугышта катнашкан кешеләр юк. Ләкин мин балачактан сугышның афәтләре, кайгы-хәсрәтләре турында ишетеп үстем ди җырчы. Эльмир кичкенә чакта флаглар тотып җиңү парадында катнашуын искә алды. Хәзер ул мөмкинлеге булса, балалары белән бәйрәм парадына чыгып керә. Вакыты чыкса, Мәскәүдән уздырылган парадны телевизордан карарга ярата икән. Дусларым җыры белән Эльмира 4нче урында. Карыйбыз. Каршы чыгып атын бәйләр достың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләремдә урын дусларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Bir iski dus yüz yananı almaştırmaz diler bit. Kirdiyseler utka kirem sınalgan duslarım dip. Kirdiyseler utka kirem sınalgan duslarım dip. Küngel türlerimde uğrunu duslarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Kızga siber idim dostlar şeşegillerini. Jırlap ötik birge ötik gülge tingömürlerini. Jırlap ötik birge ötik gülge tingömürlerini. Илгәрәйнең әби-бабалары сугышта катнашкан. Җырчы кичкенәдән үк сугышта булган вакыйгаларны ишетеп үскән. Илгәрәйнең әбисе мылтык җитештерүче заводта хезмәт куйган. Ә менә җырчының бәү әнисенең әтисе 1943 елда сугыш кырында вафат була. Буларның барысында Илгәрәй кызларына сөйләп тора икән. Җае чыкса парадларда катнашабыз, паркка чыгабыз, шарлар алабыз дип истәде җырчы. Мин сине ятларга калдырмам җырына төшерелгән клип бүген 3нче позициядә. Күңелемә күңелең сүреле. Йөрмә минем артта. Тиздән мин өйләнәм. Үзлегән көндә дә өмөтең үзлегән көндә дә онытма дөньяда мине барын. Мин сине яталарга калдырмам. Өзелеп калмаса юллары. Моторым, Әу, теге кыз кем иде ул? борчылма җаным. Мин сине беркемгә алмаштырмам. Сине мине яталардан көнләмә. Көнләүдән тулган зар түгел. Сине мине өчен бит бер генә. Ятларга бирерлек яр түгел. Өмөтең үзлегән көндә дә онытма дөньяда мине барын. Мин сине ятларга калдырмам. Өзелеп калмаса юлларым.
Бүгенге Худайдан сорадым җыры белән хит парадыбызда катнашучы Илмира Калимуллина гадәттә җиңү көнендә төрле концертларда катнаша. Шул атмосфераны яратам. Ватаным өчен горурлык хисен тоям, дип белдерде җырчы. Илмираның ике бабасы да сугышта катнашкан. Берсе Курск өчен сугышта вафат булган, ә икенчесе бөтен бөек ватан сугышны үтеп, исән-сау бик күп медальләр белән әйләнеп кайткан. Ветераннарыбыз тылда катнашкан егет-кызларыбыз алдында баш иям, дип сөйләде Илмира. Бүгінгі шығарылышның абсолют лидері Рамил Аймадинов. 29 май күнні бәйрәм концертында шығыш ясамаса, дуслары белән парадка чыга. Шәһәр буенча йөрергә ярата һәм салют карарга бара икән. Рамилнең карт бабасы Аймадинов Кашафетдин Аймадин улы сугышта катнашкан. Ул бөек ватан сугышы каһарманы дип горурланып әйтте җырчы. Рамил бүген җиңүче, хит парадның беренче урынын яулый. Мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем. Аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым. Кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Кил минем җаным, кил бәгыркәем, кил минем җаным. Kil bägirgeyim, kil minem canım. Kil bägirgeyim, kil minem canım. Kil bägirgeyim. Kula! Ömür buya izledim, izlep tapdım. Gözlerime bir qarauda qabızdın suyuq hisin. Gözlerine qaradım da dertledin suyuq hisin. Kil minem canım, kil bägirgeyim, kil minem canım. Kil bägirgeyim, kil minem canım. Kil bägirgeyim, kil minem canım. Kil bägirgeyim. Бүгінгі музыкаль кайма хит парады тәмам. Аяз күгі біздің тыныш тормышыбызның қадірін біліп, дус тату яшик деген тілекте, мен Ландыш Нигмаджанова сезнең белән сау булашам. Очрашканга кадәр исән имин торыгыз.